Село Алькино расположено в 2 часах езды от столицы нашего региона. Здесь живет необычайно трудолюбивый народ. Основная часть жителей села – татары. Почти в каждом дворе есть большая теплица, участок с овощами, коровы, лошади, мелкая живность. Много раз сюда приезжали из Татарстана, соседних областей, чтобы перенять этот уникальнейший опыт. Недавно посетил село и временно исполняющий обязанности губернатора Самарской области Николай Меркушкин. Наши администраторы сайта познакомились и услышали мнение некоторых жителей о нынешнем состоянии села и о будущих перспективах. Николай Иванович, sizge şanabız, sizge ümitlenip, hıyallanıp yaşayız. Яңа уңышлар булсын безнең авылларда, һәрбер җирләрдә. Тагын яңа эш урыннары ачылсын. Яшьләргә, яшь семьяларга башлай берүчеләргә зирәк моральный поддержка, материальный поддержка кирәк яшьләргә. Яшьләрне авылдан җибәрмәскә тырышырга. Шуның өчен яшьләргә ничек булса да авылда эшләр ачырга, эш урыннары булсын, артсын. Яшьләргә нык поддержка кирәк. Пенсионерларга, яшьләргә. Пенсиялар артты инде Меркушкин кергәч, ул кеше өчен бик әйбәт Николай Иванович. ни ясады инде үзе бик яхшы помог ясады инде рабочий народка дип. Була инде аны нитеп. Халыкка чүтки сразу влиять итте бик инде, итте. Пенсияләрне яхшы иттереп, арван иттереп, баштан ук аннан вакытында бирергә дигән сүзе чыкты, нигә кергәч инде. Губернаторга кергәчне пенсияларын вакытында бирергә бер көн опозданиясыз биреп баралар. Кайсы бер җирләрдә эшелдиләр, айлык бирмәгән җирләр бар инде. Ул менә шулай чагыштырганда аның әйбәтлеге, аның нилеге булды инде ул үзе, файдасы. Алар киләчәктә сез Николай Ивановичны безнең губернатор итеп күрәсезме? Губернатор итеп сайлабыз инде менә нидә 14 сентябрьдә. Инде Аллаһ теләсә. Аны сайлабыз инде ул эшләгән кеше. Хәзер әле кешендә, керендә, бабай түгел ул. Солидный мужик. Авылда гомер буена яшик дигән сүз, гомер буена яшәргә насыйп булсын иде әле ул кешегә. Потому что күп авыллардан яшьләр китә. Безнең авылга наоборот менә күпме киткән яшьләр дә кире кайта. Потому что перспектива бар. Перспектива бар нәрсәкәй эш күп эшлим дигән кешегә хоть теплицада эшлә, хоть предприятиелар бар, төрле предприятиелар, хәләл предприятиесе бар. Анда күпме яшьләр эшлиләр. Сельский уют, агротуризм ачылды. Николай Ивановичның поддержкасы белән тоже безнең туган тел рәисе Латыпов Рәсхабый ачып җибәрде. Поддержка булды государственный. Николай Иванович поддержайтты бу проектны. Әле тагын Аллаһ теләсә исәптә бар спортивный сооружениелар төзергә шунда ук. Ансы әйбәт. Николай Ивановичка нигә голосовать итәм обязательно. Потому что аны Путин кебегрәк күрәм. Путинны яратам, это 100%. Потому что Путин сүзендә тора торган жесткий кеше. Жесткий кешеләрне саму по себе яратасым ит инде аны. Николай Иванович сүзендә тора торган кеше дип уйлыйм мин аны. Эшли торган кеше. Эшләгәнлеген шәһәрдә генә түгел, ул губернатор Самары, Самарской области. Самарада уже сдвиг барлыгын, Самарага сирәк барсаң да күрәм. Самарада уже плюс сдвиг бар. Шул ук юллар. Юллар кошмар бит инде Самарада. Иде мыңынчы. Николай Ивановичтан алда булган губернатор Артиков булган, тегене әйтмешли, шул булган гына инде ул. Аның бер нинди движение алга да күренмәде. Шул үзенә таба булгандыр инде может движениесе. Простой кешеләргә движение юк. Помощи юк. Николай Ивановичның кайсы ягы тагын ошады миңа? Халык белән общение. Аралашу бар. Килдем, авылыгызны күрдем, галочка булды, киттем түгел. Кырыена басып, сөйләшеп торсаң, кеше белән аралаша, тыңлый белә кешеләрне. Менә шул ягы ошады Меркушкин. Без ул көнне эштә булабыз, Аллаһ теләсә, воскресенье безнең первый рабочий день. Бөтен эш коллективы белән ул бездә обязательный бәйрәм кебек барабыз без выборга.